Хәзер бу тимир юл платформаларынан күненә 2000-нән артык кеше файдалана алачак. Элекеге компрессорный тимир юл станциясе хәзер танымаслык булып үзгәртелгән. Нәтиҗәдә пассажирлар саны артыр һәм аларга күрсәтелә торган хезмәтләр дә югары дәрәҗәдә башкарылыр дип ышаналар. Бу хакта объектның тантаналы ачылышында Алексей Песошин белдерде. Пригородные железнодорожные пассажирские перевозки. Мондый объект ачылу пассажирларга хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшыртыр дип ышанам. Бу безнең өчен бик мөһим, чөнки Татарстанда 114 шәһәр яны маршруты бар. Һәм гомумән җәмәгать транспортыннан республикада елына 6 миллионнан артык кеше файдалана. Бу республикада беренче шундый комплекс. Аны 1 ел эчендә Татарстан һәм Россия тимир юллары җәмгыяте финансларына төзеп чыгалар. Бу максатка барлыгы 300 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шуның 70 миллионы республика бюджетыннан. Әлеге бинаның төп бурычы тимир юл һәм шәһәр транспортын бердәм уңай системага берләштерү. Моның өчен биредә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Чөнки бу бинадан тимир юл платформасына да, шулай ук юлның теге ягында урнашкан Сибир трактының автобус мәйданчыгына да чыгып була. Әлеге 2 катлы бина 50 кеше сыйдырышлы. Ул замана таләпләренә туры китереп эшләнелгән. Мәгълүмат панельләре, электрон кассалар урнаштырылган. Барысы да Россиядә җитештерелгән. Шулай ук бина мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен дә уңайлы. Пандуслар, төрле биеклектәге кассалар бар. Ә бинаның эчке бизәлешендә яшеллек һәм хуш исләндергечләр дә кулланганнар. Применены все лучшие технологии, даже Объектны төзегәндә иң яхшы технологиялар кулланырга тырыштык. Араларында Россия тимир юлларында беренчеләрдән булып кулланганнары да бар. Барысында диярлек киләчәктә башка вокзалларны төзегәндә дә кулланачакбыз. Биредә пассажирларның куркынычсызлыгы да тулысынча тәэмин ителә. Мәсәлән, моңарчы юлның бер ягыннан икенче ягына чыгар өчен тимир юллар аша узырга кирәк булган. Хәзер исә моның өчен юл асты кишүе төзекләндерелгән. Җирлек койма белән дә уратып алынган. Уңай инде, яхшыланды. Менә бу тимир юл астыннан чыгарга яхшыланды. Шакты кулланадырым, гел киләдерим Казангайма. Менә бүгенге икенчендә беренчедән кертеп торга җылы кеше бит инде төрле вакыт була, яңгыр яуган чакларда туры килә. Монда инде менә кешегә уңайлырак. Киләчәктә әле монда тагын да уңайлырак булыр дип өметләнәләр, чөнки шушы урында ук метро станциясе дә планлаштырылган. Рүзәл Шарипов, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы.